Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Мәйдан каналының иң текә, иң кызу, лайыклы хит тапшыруы. Һәм мин Ленар Кашафетдинов. Сезне ниһаять яз килү белән ихластан тәбрик итәм. Һәм хит парадның март айы катнашучылары белән танышырга чакырам. Исегезгә төшереп үтәм. Яраткан җырыгызга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Мәйдан ТВ сайтында. Татьяна Ефремованың тормышында сөйнешле вакыйга булган. Җырчыга кияүгә чыгарга тәкъдим ясаганнар. Тинчурин театрында мәхәббәт баскычы спектакле тәмамлангач, 10нчы рәтнең 13нче урынында утыручы Татьянаны сәхнәгә чакырып, кияүгә чыгарга тәкъдим ясаган. Татьянаны чын күңелдән котлыйбыз, ак бәхетләр телибез. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim dağılmayayım, yürek kadar seçitli. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sönülür. Yol taptı beragine, yüreğimiz gelene, bari seni yepkene. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, көңеліме ем биресен. Италияда яшәүче Рафис Хөснетдинов шатлыклы хәбәре белән уртаклашты. Ниһаять бар дөньяга танылган, ел сайын көтеп алынган Венеция карнавалы булып узды. Төрле ил кунаклары төсле костюмнар киеп килгән иде. Алар арасында мин дә булдым, диде Рафис Хөснетдинов. Denizlerin kişiken şokta, Çile dağıldan mini sakıladım. Canı süzler canını tulur ulada, İkreyi türge çara
Алина Әхмәтшинаның яңалыкларына килгәндә, җырчы тамашачы игътибарына дәртле рухтагы халык җыры әзерләп йөри. Соңгы тапкыр радиода әңгәмә биргәндә, миннән кайчан халыкчан, дәртле җыр чыгарасың дип сорадылар. Шуңа күрә иҗат белән ныклап шөгыльләнә башладым, диде Алина. Ялгызлыкка түзми әрнеп яна, ялгыз яна яралы йөрәк. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Бар терекне җирдә бар яраткан, яшәр өчен икәү бергәләп. Нигә ташлап киттең ялгыз итең, йөрәгемне минем телгәләп. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Еллар үткән саен төзәлми шул тирәнәя генә яралар. Үткәннәргә кайтып кавышырга, ерак айган инде аралар. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Сөйлим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама. Мин һаман да ялгыз онталмадым сине, килер булсаң соңлама. Ринат Каюмов иҗатындагы иң кайнар яңалыкларын сөйләде. Бу көннәрдә Риваль Хисмәтуллин иҗат иткән яңа җырым дөнья күрде. Җыр барыбызга да таныш булган мәхәббәт турында. Яраткан кешеләребез тормышыбызга кунак булып кына түгел, мәңгелеккә килсен иде, диде Ринат. Барлылар үтеп китәләр, йөрәгемне телгәләр. Барлы тормышлары күңелле, яшәүләр бергәләр. Айларда син сөйгән ярым, ялгыз үтә елларым. Тормыш кадрын бәрер өчен, кайда сине
nasip yarım. Aylarda sen söygen yarım, yalnız öte yıllarım. Darmış kadrin beri öşün, koynası nasip yarım. Benim yüreğim aşkına Tabar gözü yarımını Elle ulğına bilmeyme Bu dünyanın marımını Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri öşün Koynası nasip yarım. Gökten indi sine ezlim İlk tabağına alımım Sinyali gelme haberle Elle hamanda saklayım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Karmış kadrin beri öşün Koynası nasip yarım. Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrinleri öşün Koynası nasip yarım. Darmış kadrinleri öşün Koynası nasip yarım. Koynası nasip yarım. Rüstem Asayev yazучы Кавый Нәҗминең мәхәббәт тарихына багышланган Кавый Сәрвәр операсында катнашкан. Әлеге гаҗәеп операда катнашуыма шиксез шатмын. Тагын бер яңалыгым. Бу көннәрдә кызым Гөлнас Асаеваның Казанда концерты узды. Бик дулкынланып көткән идек. Аллаһка шөкер, матур гына узып китте, диде Рөстәм Асаев. Kuşlar gide жылы yakka Nişlesinler alarını da tırmışlarda Aşırabız balalarını bizde şulay Bulsun dibiz tırmışları her şak oğay Işıksız balakaylar bağırlerim Bilgisiz ata-ana kaderlerim Işıksız yollarınız bulsun akkan Жылы haber kelip tursun sizning yoddan Qashqaylarning ushar yo'li ay-hay uzun Yalg'ishmasqa, yo'g'almasqa ulum qizim Yürek iken күркәм sabır qanatlары Yazmışlarının bula canlı kanatkanı Işıksız balakaylar bağırlerim Bilgisiz ata-ana kaderlerim Işıksız yollarınız bulsun aktan Жылы haber kelip tursun sizning yoddan Kuşlar qayta tuğan yakka Alarını da nigiz taşı biri tarda
Ишетегез сізде йөрәк тибешләрен, туган йортны онытмагыз җимешләрен. Ошыгыз сез балакайлар бәгырьләрен, белегез сез ата-ана кадерләрен. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ошыгыз сез балакайлар бәгырьләрен, белегез сез ата-ана кадерләрен. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Лайыклы хитта кунакта Мәйдан каналының тугры дусты, эстраданың популяр артисты Рәфис Калимуллин. Сәлам дустым, ничек хәлләр? Сәлам, Ленар. Аллага шөкер әйбәт кенә. Рәфис, язган инде планнар. Язга һәр вакыттагыча яңа җырлар, ничек кирәк, яңа планнар. Кием өстендә эшләү, җырлар өстендә эшләү, концертлар, зур мәҗлесләр, гомумән алга таба бар инде. Кайный. Кайный, менә мин синең янда басып торам, менә энергия прям ташып тора инде үзеңнән. Һәр вакытта шулай. Шулай булып калсын. Рафис, менә әйт әле, кайчан да булса тормышыңны яңадан башлау теләге булдымы? Ну, кайбер чакта күңел тулгач, яисә берәр менә җырчының, яисә артистның, актерның һәр вакытта да менә шундый була бит инде. Менә төшү моментлары. Шуның өчен кайбер чакта менә күңел тулып киткәч, үзең генә каласың килә, кайбер чакта теге үзеңнең күңелең белән җыйнасың килә, йөрәкне тынычландырып аласы килә. Шуның өчен андый моментлар була. Әйе, менә син әйтеп киттең бит инде, үзеңнең генә каласы килә. Кайбер кешеләр бит инде менә ял итәргә, яисә ниндидер уйлар өчен ялгызлык яраталар. Син дә яратасыңмы? Ялгызлык дигәннән, ялгызлык инде үзең генә калу, ул кайдыр табигать белән үзең генә калу, кайдыр прогулка чыгу, әзрәк җәйдерәк кирәк. Мин бит инде тумыш буенча авылдан, авылга кайтып әтиәне белән күрешү, шул бакчада эшләү, менә шулдыр инде. Әзрәк күңелне тутырасың, бай, әзрәк теге энергия җыеп китәсең. Мин үземдәген шулай менә авылга кайткач рәхәтләнеп, бер тапкыр булса да урманга менеп төшмәсәм име үзем генә. Күңелем булмый, менә авылга кайткан кебек булмый. Шулай. Көненә менә ничә тапкыр телефоннан сөйләшәсең? Минем инде телефоннан сөйләшергә шул дуслар, туганнар, аннарсын эш буенча минем итендә булышучылар бар. Шуның өчен ул якта миңа җиңелрәк. Алай мин теге телефонны алып, бик күп сөйләшәм дип теге үземне катлаулы эш белән мәшгуль дип әйтә алмыйм. Бәхетле кеше икәнсең. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бүген менә соңгы тапкыр кайчан сөйләштең телефоның белән? Соңгы тапкыр әле генә менә килер алдыннан бер 15 минут алдан үземнең төркем белән сөйләшеп алдык планнар буенча. Бүген кич белән безнең чыгыш ясыйбыз арчаларында. Һәм инде шул чыгыш буенча сөйләшеп, менә әле 15 минут вакыт кына узып китте. Шуның өчен һәр вакытта да төркем белән һәр вакытта да сөйләшергә тырышам. Элемтәдә булырга кирәк. Афәрин. Рәфис, менә 6 март көне Пирамида концертлар залында Мәйдан каналы тарафыннан оештырылган халыкара хатын-кызлар көне башланган концерт узачак бит инде. Син бу концертта җырлаячаксың, Алла бирса. Үземнең иң матур җырны. Әйе, менә шушында чыгыш ясаганда нинди хисләр кичерәсең син? Менә ләззәтме, дулкынлануңмы? Миңа калса, һәр бер концертта чыгыш ясау ул үзенә бер төрле дулкынлану. Син күпме генә чыгыш ясасаң да сәхнәдә ул беренче тапкыр чыккан кебек дулкынлану буладыр миңа калса. Сүзләр турында уйлыйсың, ничек шул җырның эштәлеген, шул җырны халыкка җиткерү турында уйлыйсыңдыр. Һәм инде костюм, кием, үзеңнең биючеләрен, үзеңнең музыкантларың һәрберсе баштадыр инде уйда. Шуның өчен ул бит инде бик җаваплы эш. Пирамида концертлар залы үзенә бер төрле энергия, дулкынлану бирә. Шуның өчен
Аннарсан инде чыгыш ясаганнан соң һәр вакытта теге сулап куясың. Аллага шөкер дип. Барлыгы әйбәт булсын иман. Әйе, алдан ук котлыйсым килә барлык гүзәл затларыбызны шушы матур бәйрәм белән. Әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт, Рафис. Алла бирсә 6 март көнне Пирамида концертлар залында күрешербез. Бик зур рәхмәтләр. Bizde kayını iki kırmış Big atmıyorlar sevgilileri Barın tabalamagan akışlarının Gibep bitmez mikeni külleri İki bizde yana iki uşak Yalkınları şanlı giydire Yazmışımın salkın buranları Aralarga kırklar idire İki bizde yana iki uşak Yalkınları şanlı giydire Yazmışımın salkın buranları Aralarga kırklar idire Tövgeldir yar su yüreklerine Birge koşup bütün iterge Biz bit ikevdik bir yürek bulup Yaşarge de bizge yaşarge İki bizde yana iki uşak Yalkınları şanlı giydire Yazmışımın salkın buranları Aralarga kırklar idire İki bizde yana iki uşak Yalkınları şanlı giydire Yazmışımının salkın buranları Aralarga kırklar idire Tügüldür seyu taşkan şahta Sın tügüldür yalkın barında Sın tügüldür eli ışıraşıplar Kavuşırga şeyden tanında İki bizde yana iki uşak Yalkınları şanlı giydire Yazmışımın salkın buranları Aralarga kırklar idire İki bizde yana iki uşak Yalkınları canlı giydire Yazmışımının salkın buranları Aralarga kırklar idire Yazmışımının salkın buranları Aralarga kırklar idire Aralarga kırklar idire Бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Шибәр, Сылу Эльмира Калимуллина. Сәлам, Эльмира. Сәлам, Ленар. Ничек кәефләрең? Аллага шөкер, яз айлары килде, күтәренке кәефләр. Афәрин. Эльмираны кунакка чакыруыбызның төп сәбәбе 6 март көнне Пирамида концертлар залында узачак. Синең өчен концертында чыгыш ясаячаксың. Әйе, мин бик зарыгып көтәм бу концертны. Эльмира, концертка әзерлекләр ничек бара? Аллага шөкер, җырны әзерләдем, күлмәкне әзерләдем. Менә хәзер инде мин тамашачыларны бик көтәм. Эльмира, тамашачы менә сине нинди образда күрә алачак? Нәрсә әйтәсем килә? Минем кара гади генә күлмәк булачак, әмма дә ләкин аның бер фишкасы була. Ә инде фишканы сез бу концертта күрәшә аласыз. Килегез, дуслар. Әйе. Менә кайсы җырыңны бүләк итәчәксең безгә?
Мин бу җырны бик яратам. Искиткеч җыр, Илмир Низамов музыкасы, Гөлсә Батталова сүзләре, Язлар дигән. О, әфәрин, бик матур җыр. Яз айлары, матур айлар килеп җитә һәм шушындый бүләк булачак тамашачыларга. Әйе. Барыгызны да көтәбез, Алла бирсә. Илмира, син төрле музыканың төрле жанрларында җырлыйсың. Кайсысы аеруча күңелгә якынрак? Миңа шәхсән эстрада стиле бик ошый. Шуңа да карамастан, кайбер вакытны классик җырларында җырларга бик яратам. Ә менә инде концертта, Алла бирсә, эстрада стиле булачак. Илмир, менә иҗатыңда нинди яңалыклар, нинди планнар белән янып яшисең хәзерге вакытта? Ой, мин хәзер бик каты әзерләнәм. Алла бирсә, 19 март көне филармониядә минем сольный концертым булачак. Менә сездән соң, Алла бирсә, репетициягә барачакмын. Аннары костюмнарны карасы бар. Менә мәшкиләм инде әзерләнәм. Сине дә мин көтеп калам. Ой, бик зур рәхмәт, тамашачылар, сез дәгән килегез бу тамашага. Илмираның иҗатын якынрак белерсез. Аның сихри тавышы белән танышырсыз. Әйе, концертта бик күп матур җырлар булачак. Мәскәүдән килгән балет, ут куючы да, светорежиссер, барысы да яңа образда булачак. Шуңа күрә мин сезне бик көтеп калам. Килми калмагыз, дуслар. Илмира, сиңа уңышлар телибез. Һәм инде Алла бирсә, 6 март көнне Пирамида концертлар залында очрашырбыз, күрешербез. Күрешербез, Алла бирсә. Хит парадны Лилия Хамитова белән Руслан Трапезников башкаруындагы Буран дулы җыры дәвам итә. Әлеге җырым яңа сулыш алды. Моңарчы иратлар белән дуэт яздырганым юк иде. Җырны яңача башкарыр алдыннан композитор Оскар Усманов белән киңәшләште. Кызганыч, җыр сүзләрен иҗат иткән Роберт Миңнуллин вафат. Бу җыр аңа дога булып барып ирешсен, диде Лилия Хамитова.
Рамил Закиров, Бабай, Тәнзилә апа, җырчы, саунд продюсер, Зөлфәт Дробыш, стендапер. Бу кешеләрне нәрсә бәйли дип уйлыйсыз? Булар барсы да Рамилнең эчендә яши торган персонажлар икән. Ә киләсе клипта Рамил кайсы образда пайда булыр? Әйдәгез, бергәләп Рамил Закировның яңа клибын карыйбыз. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзлә, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Кызыл алма йөзләр, без икебез пар килгән чияләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзлә, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Синең белән бер тыелмый телләр, атлаган эзеңдә үсә гөлләр. Ой шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзлә, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормальный. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Эй, ярар. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә карлыган күзләр, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Вәсилә Сафина белән Дамир Фәйсханов башкаруындагы «Сине яраткан тик мин» дигән җырның ничек язылганын Вәсилә ханымдан сорадык. Шигырьләр язучы иптәш кызымнан бер шигырь язып бир әле дип сорадым. Ул язды, ә көен Дамир иҗат итте. Җыр үзебезгә бик ошады. Тамашачы да яратып кабул итәр дип ышанабыз, диде Вәсилә Сафина. Бәхеттән чигелгәне, күзләремне камашатырып, ләйсәннәр сибелгәне. Көндә син, төнемдә син, шатлыгым кайгымда син. Бар дөньяда шундый берәр, сине яраткан тик мин. Көндә син, төнемдә син, шатлыгым кайгымда
койганы кебек. Сүйүү капканын алакетим Меңге булмас бір ирек Күнүмдө сен түнүмдө сен Шатлыгым кайгымда сен Бар дүйнөдө ушундой берем Сени яраткан деңим Күнүмдө сен түнүмдө сен Шатлыгым кайгымда сен Бар дүйнөдө ушундой берем Сени яраткан деңим Гафу итчи мени Кудай, аны артык сүйгенге. Рәхмәтлімнің сенің алыда Шундый бәхет бергенге Күнімдә сен түнімдә сен Шатлығым кайгымда сен Бар дүйнөдө ушундой берем Сени яраткан деңим Күнүмдө сен түнүмдө сен Шатлығым кайгымда сен Бар дүйнөдө ушундой берем Сени яраткан деңим Күнүмдө сен түнүмдө сен Шатлыгым кайгымда сен Бар дүйнөдө ушундой берем Сени яраткан деңим Дуслар, 6 март көнне синең өчен концертында Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева да булачак. Бу уңайдан Венера ханымны кунакка чакырдык. Венера ханым, исәнмесез? Ленар, исәнме һәм лайыклы хит парадын караучы, Мәйдан каналын караучы тамашачылар, хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез, Венера ханым? Минем яшьтәге кешеләргә ничек кәефләрегез дип сорасалар, картларча дип әйтәләр гадәттә. Ә минем инде алай дип әйтәсем килми, чөнки без язга кердек. Кояш нурларын сагынабыз инде, сагынып, инде көтеп торабыз инде, кайчан инде бу кар эреп бетер дип инде. Һәм инде bütün табигать уянып, инде агачлар инде яфраклары бөрелдәнә башлагач, чәчәкләр инде уяна башлагач, кышкы кыштан соң инде мин нәрсә әйтәм инде. Әлбәттә, язны барыбыз да көттек, кәефләр яхшы. Мин бит март айы кызы, Ленар. Март айында туган, аннары минем Камилем март айында туган, минем племянницам, аның кызы март айында. Шуңа күрә бәйрәмнәр дә күп. Ә инде иң зур бәйрәм ул 6 мартта булачак. Әле безнең 8 март, 6 мартта барыбыз да көтеп алган, тамашачылар көтеп алган безнең бәйрәм концерты. Әлбәттә. Менә шуны да көтеп торабыз инде. Алла берсә, сезне шунда көтәбез. Венера ханым, менә сез эстрадага күп кенә җырчылар әзерләп чыгарган остаз. Мәйдан концертында ничә укучыгыз катнашачак? Ленар, мин бу яктан бик бәхетле остаз. Менә нинди генә проектны алсаң да, бу әле 6 мартта буласы концерт кына түгел, гомумән bütün телевизион проектларда, bütün концертларда, ул безнең хөкүмәт чараларындамы, bütün җирдә минем укучылар. Мин аларны күпме минем шәкертем бар дип тә әйтә алмыйм әле, алар хәзер инде шутын югалттым, ләкин мин бик горурланам. Рәхмәт бик зур, Венера ханым. Ә менә сәхнәдә, сәхнә артында дип әйтегендәме, үзегезнең чыгышыгыз алдыннан дулкынланасызмы, әллә инде шәкертләрегезнекен? Әлбәттә, алар өчен дә мин бигрәк тә сольный концертлар, сольный программалар белән алар әзерләнгәндә мин гел алар белән сценарийны карыйм, репертуарларны карыйм. Менә бу очракта мин күбрәк дулкынланам алар өчен. Үземә килгәндә, әлбәттә, яшь чакта ул ничектер дулкынлану
булды микән, юк булгандыр инде. Чөнки мин һәр вакытта үз эшемә шундый бик җаваплы кеше булдым. Мин инде хәзер бик сирәк әлбәттә сәхнәгә музейный экспонат булып кына эксклюзив булып кына мин һәр сәхнәгә чыгам. Менә шунда инде мин халыкның мине ничек дәррәү каршы алганын, мине шул кадәрлек, минем канатларым үсеп китә, әйтәм. Аллам, мин менә тамашачы шулай каршы алгач мине, әйтәм, димәк, минем 40 ел хезмәтем, сәхнәдәге хезмәтем бушка узмаган икән. Димәк, мин тамашачының аны күңеленә, йөрәгенә сеңгәнмен дип уйлыйм инде. Бу мактану сүзләре түгел. Бу дөрестән дә. Бу әлбәттә шулай. Бу дөрестлек. Менә дулкынлануга килгәндә, мин үзем дәгән сәхнә артында булсам да гыйме. Һәр кешенең, һәр җырчының чыгышына карап торып, үзем дә дулкынланып басып торам менә мин. Менә мин сизәм, мин бит остаз. Менә син һәр дулкынланасың. Хәзер дә дулкынланам. Венера ханымның һәр укытучының яраткан любимчиге була бит инде. Ә сезнең менә яраткан шәкертегез кем ул? Ленар, син бик кызыклы сорау бирдең әле. Любимчик дип инде. Менә мин 26 ел инде остаз булып эшлим. Күпме минем әйтегендә минем кулым аша дип әйтәләр бит әле. Минем кулдан үсеп чыктылар минем шәкертләрем, йолдызларым. Беләсең, мин берсенең дә иҗатына битараф түгел. Менә алар арасында алар бит төрле. Төрле юнәлештә, кемдер эстрадада, кемдер халыкчан, кемдер операга, кемдер госансамбльдә эшли. Гомумән минем безнең менә җырчылар әзерләү кафедрасын тамамлаган шәкертләребез бөтенесе эшлиләр. Кем анда җыр өлкәсендә, кем укытучы, кем җитәкче булып эшлиләр име. Шуңа күрә мин һәрбер шәкертемнең хезмәте өчен шатланам. Аның хезмәтен күреп, аның иҗатын күреп. Шуңа күрә монда аерым, менә мин күбрәк яратам бит, моны әзрәк яратам, алай булмый. Монда алар барысы да безнең кафедраны тамамлаган барлык шәкертләребезне без бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Алар көн сайын булмаса да киләләр, безне сагынып дәресләргә киләләр, гомумән аралашырга һәм үзләренең рәхмәтләрен белдерәләр. Венера ханым, менә җырчы буларга теләгән яшьләргә сездән 3 киңәш. Ой, Ленар, җырчы буларга теләүчеләр бик күп бит. Бик күп. Бик күп. Бик хисабына әле генә мин сандугач конкурсын уздырдым. 600-дән артык гомумән конкурсантлар, әле заочный формадан да 300-дән артык. Гомумән, димәк, безнең иҗатка, сәнгатькә шундый әйтегендә мөкиббән киткән, анда яратучы, сәнгатькә үзен омтылучы яшьләр безнең бик күп. Ләкин монда бик уйлап кына бу профессиягә килергә кирәк. Уйлап, үлчәүгә салып име. Чөнки җырлаучылар бик күп, ләкин менә талантлылар да бик күп име. Менә әгәр дә син шушы профессияны сайлыйсың икән, аның шушы профессияның бөтен серләренә, аның әйтегендә тамырына төшенеп, менә өйрәнергә, шын профессионал булыр өчен. Монда әлбәттә укырга кирәк, билим кирәк, билимсез булмый. Безнең хәвескәр җырчылар да бик яхшы җырлый, ләкин синең тавышың озын гомерле булсын өчен укырга кирәк. Укыганда кирәк тырышлык. Шулай ук бүтән фәннәрне үзләштерергә, аннары максатчанлык кирәк. Әлбәттә. Һәм инде син үзеңнең профессияңа тугры булырга кирәк. Менә шушы 3 фактор дип әйтәм инде, әгәр дә бергә менә шулай сине җитәкләп бара икән гомер буена, ул бик матур нәтиҗәләргә китерә. Бик зур рәхмәт, Венера ханым. Татарстанның һәм Россиянең халык артистыннан 3 киңәш булды. Ул да булса тырышлык, максатчанлык һәм дә тугрылык.
Истә калдырыгыз, дуслар. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Алла бирсә, 6 март көнне Пирамида концертлар залында күрешербез. 6 мартны барыбыз да түземсезлек белән көтәбез. Без артистлар да, инде тамашачылар да, мин уйлыйм, искитмәле концерт булыр, чөнки анда мин катнашам. Күлияттә җыр укытучысы булып эшләүче Лилия Вахитова узун елларда ниһаять ял итү турында сөйләде. Яңа елдан соң эш күп булды. Төрле конкурсларга әзерлек, аннары уку, семинарлар һәм башкалар. 4 көн эчендә өйдән дә чыкмыйча шын мәгънәсендә ял иттем. Хәтта телевизор карарга да вакыт таптым, диде Лилия. Мәхәббәтең белән урадың, син тормышыма керттең яңалык. Көчле минем сиңа булган хисләр, сөю китаплары язарлык. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Кичләремне чәчәк атты сөю елләрем. Исемең кабатлап күңелемнән, сине уйлап йөргән көннәрем. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Барсана син шикләнмә ышан үземә. Чын күңелдән, чын йөрәктән әйткән, яратамын дигән сүземә. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Яратам, яратам, яратам. Бер сәгать вакыт үтте дә китте. Хөрмәтле нәфис затларыбыз, сезне якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бу язгы гүзәл бәйрәмдә сезгә сәламәтлек, гаилә иминлеге, шиксез бәхет һәм теләкләрегезнең тормышка ашуын телибез. Әмин Ленар Шафетдинов сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.